Семинар барышында Зей шекері агрофирмасының күзгі бұдай басулары министр иқтибарынан шетте қалмады. Шүгіндір басуларды жейреп ята, тотлы тамырда оңшы біле қуандырыр шет. Мы последние 5 лет призываем и фермеров. Біз соңғы 5 жылда фермерларны да барлық технология талаптарын үтеп, бірдем эшләргә шақырабыз, сортлы ұрлықларға үстінлік беребіз, оларны Тукай районы һәм агрокүч ұрлық заводларынан қайтартабыз. Соңғы елларда басуларға минераль ашамалар кертүне күпкә арттырдык, ди Разиф Кәримов. Киңәшмәнең пленар өлешендә 2020 елгы уракны уздыру тактикасы, көзге культуралар чәчү, туфрак эшкәртү һәм орлык салу мәсьәләләре буенча фикер алышынды. Утырышта агымдагы ел урып җыю эшләре кызыл җеп булып сузылып барды. Чыгышларда көзге культуралар чәчүгә, туфракны эшкәртүнең продуктив дымлыкны тәэмин итә торган системаларына исә аерым тукталдылар. Семинар эше Сәүләй сортлар сынау участогына сәфәр кылу белән тәмамланды. Әлеге сынау участогында барлык культураларның 400-дән артык сорты һәм гибридлары сынала. Бирдә кунаклар сортларны сынау нәтиҗәләре белән танышты. Соңыннан Марат Җәппәров семинар эшенә йомгак ясады. Зей аграрийлары эше нәтиҗәсенә югары бәя бирде ул. Что сделано в Заинском районе? Ну, вроде все уж по максимуму в Заинском районе сделано. Зей районының потенциалы зор. Бүген без моңа тагын бер кат инандык. Зейлиләр һәр вакыт үрнәк, диде Марат Җәппәров. Министр Зей аграрийларының югалтуларсыз уңышны җыеп алуларын теләде. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.